спортшылар һәм жанатарлар тауышынан гүрләп торган стадионда хәзер эш кораллары шауы. Аның ішінде дә тышында да ремонт бара. Кірі юлларында асфальт жәйсәләр, мәйданда дистәләгән эшче кулларына шүкеш, болгарка, пышқы тотып, урындықлар қою үшін жерлік әзірле игру юлларын шымарта. Соңғы тапқыр Үзәк стадионны 20 йыл элек төзекләндергәннәр, хәтта универсиада вакытында да бу кадәр күләмле эш башкарылмый. Быйыл биредә БРИКС уеннары кысаларында жеңел атлетика буенча ярышлар узачак. Стадионның түбәсен ябарга жыйналар, шулай ук диварларын ясаячаклар, инженер шелтәрләре дә тәртипкә китереләчәк. Иң төп үзгәреш йөгерү өчен яңа юллар салына. Ул экологик яктан чиста һәм шыдам резин материалдан эшләнәчәк. Стадионныкы 2012, ә жеңел атлетика манежындагысы 2005 елда ук җәелгән булган. Йөгерү юлларын элегрәк Италиядан кайтартсалар, бу юлы импорт белән авырлыклар килеп чыккан. Италиянакы барып чыкмады. Бу безнең Китай, Китайдан киләчәк. Качествосы бик әйбәт юлларның. Халыкара федерациясына бөтен категорияләре бөтенсе ярашы. Үзгәрешләрне спортчылар гына түгел, җанатарлар да сизәчәк. Биредә тамашачы урындыкларын алыштыралар. Аларны кызгылт сары, соры һәм ак төсләрдә ясаячаклар. Элеккеге утыргычлар арасында ара аз булган. Яңа таләпләр буенча ул киңәйтелергә тиеш ди белгечләр. Шуңа күрә хәзер урындыклар саны 25 меңнән 15 меңгә калачак. Тик бу халыкара чараны кабул итү өчен җитәрлек ди оештыручылар. Яңа утыргычларын куябыз. Алар төрле төстә, заманча концепциядә ясалган. Хәзерге вакытта 1200 люкс утлары тора стадионда. Без аны алыштырабыз, 1400 люкс яктырак булыр алабыз. Это образец той резины, которая будет. Футбол һәм жеңел атлетика манежында ясалма яшел ширәмне алыштырачаклар. Стадиондагы кырга тимәячәкбез диләр. Бүген мондагы төзекләндерүне Казан мэры Илсур Метшин карады. Ремонт эшләре инде 25%-ка башкарылган. Май ахырына төгәлләргә вәгъдә итәләр. Международный стандарт для проведения соревнований самого. Монда дисте еллар дәвамында халыкара ярышларны уздыралачакбыз. Үзәк стадионга әлеге ремонт бик кирәк иде. БРИКС уеннары бу эшкә тотыну өчен зур тәргеш булды. Ярышларга килүчеләр Казандагы 100 еллык спорт тарихын тыяр дип уйлыйм. Почувствовали тысячелетнюю спортивную историю нашей Казани. Чыннан да Татарстан башкаласының спорт тарихындагы алтын битләре нәкъ менә Казанның Үзәк стадионында язылды. Ул 1960 елда кулланылышка тапшырылган була. Менә бу 2013 елгы җәйге универсиада вакытында төшерелгән кадрлар. Шулай ук биредә конфедерация кубогы вакытында спортчылар күнекмәләр алган. Чемпионнар лигасы көннәрендә Европаның иң яхшы командалары көч сынашкан. Уен кырында Рубин футбол командасы 2 тапкыр ил чемпионы исемен яулый. Һәм бу әле җиңүләрнең башыгына. Яңа стадионда яңа тарих язылыр дип ышаналар. Иң тарихи стадион безнең Казанабызда. Монда бик күп ярышлар үткәрелде. Стадионны төзекләндерүгә 1 миллиард сум акча бүленеп бирелгән. Олимпия дәрәҗәсендәге спорт җиһазлары сатып алына. Сыйфаты ягыннан барлык таләпләргә туры килүче материаллар кайтартыла. Хәзер бер генә максат 2 ай эчендә төзекләндерү эшләрен тәмамлап, бөтен дөньядан килүче спортчыларны тиешле дәрәҗәдә кабул итү. Инзилә Хөсәйнова, Ләйсән Сәетова, Яңа гасыр каналы.